Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huzur TV telekanalında Urazа турында сөйләшәбез. Һәм Уразага кагылышлы иң четерекле мәсьәләләргә Татарстаныбызның иң гыйлемле хәзрәтләре җавап бирә. Әүвәле инде диннең чакыруының шартларından булып тора торган дәвәтнең шартлары без инде кешеләрне харамнар белән чакырырга тиеш түгел. Әүвәле инде кешене матурлык белән чакырырга тиешбез. Ягъни фәлән изгелекне кылсаң нинди саваплар алу хакында насихатлар бирергә тиешбез. Бу тормышында нинди файда бирә, ахирәтендә һичшиксез нинди файдалар була икәне хакында аңлатырга тиешбез. Әмма Аллаһ Тәгаләнең инде шулай ук бер ысуллары бар, ул инде газап белән дә куркыту ягы бар. Моны да онытмаска кирәк. Чөнки ураза ул фарыз гамәл. Без аны һичшиксез инде үтәмәскә башка бер сәбәпләр булмаса, хасталыгыбыз булсын, сәфәр булсын ва башка ураза tutmaska рөхсәт ителгән хәлләр булмаса, без тотарга тиешбез. Бу безнең өстебездә шарт. Һәм дә моны үтәмәсә, һичшиксез Аллаһ Тәгаләнең буның өчен бирелә торган газаплары да бар. Моның өчен инде җәһәннәмдә каралган газаплар да бар. Аллаһ Тәгалә инде һәммәбезне булардан сакласын иншалла. Аллаһ халкыбызга тәүфик хидаят бирсен. Халкыбыз белән инде бергәләшеп матур итеп уразалар Аллаһ Тәгалә тотарга насыйплардан әйләсен. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип үмитләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип иншаллаһ саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Сау булыгыз.